أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр. Аллаһ Субхану тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, мәхәббәт, тәннәребезгә сәламәтлек насыйп әйләсен, күңелләребезне иман, ислам, мәгърифәт нурлары белән пакълап, Аллаһ Тәгаләнең сөекле шушы коллары булырга насыйп әйләсен. Ураза, Рамазан аенда Аллаһ Субхана Тәгалә безгә Шәһру Рамадан алләзи унзилә фихил Куръан дип уразаны фарыз кылды. Кутиба алейкумус сияму дип, ягъни Рамазан аенда фарыз кылды. Сезгә ураза фарыз диде, вакыты белән. Һәм инде, әлхәмдүлилләһ, шушы Рамазан аеның бүген менә алтынчы көнендә дә килеп җиттек. Әкрен генә эшебезне, ягъни гыйбадәтебезне дәвам итәбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу килгән бер шушы хәбәре, Рамазан ае беренче ун көне рәхмәт, икенче ун көне мәгъфирәт, өченче ун көне уттан нәҗат дигән төшенчә белән без беренче ун рәхмәт көннәрендә, Аллага шөкер, үзебезнең эшебезне дәвам итәбез. Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирә, рәхмәтен иңдерә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң. 100 өлеш рәхмәтеннән бу дөнья, дөньядагы бөтен барлык нәрсәләр, җәһәннәм, җәннәт, җиде кат күк, җиде кат җир, бөтенесе, бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең, без үзебез дә, бөтен мәхлукатлар да Аллаһ Тәгаләнең бер өлеш рәхмәте белән генә бар кылынган. Калган шушы 100 өлеш рәхмәтенең калган 99 өлеше, иншаллаһу тәгалә, безне җәннәттә көтәчәк. Җәннәттә безгә Аллаһ Субхана Тәгалә шуны рәхим итәчәк. Рәхмәт көннәре. Шушынарга без җиңеллек булсын өчен Аллаһ Субхана Тәгалә җиңеллек бирә. Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул гусра ди шушы шәһр Рамадан аятендә әйтә. Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели. Авырлык теләми, ди. Бервакытта да авырлык теләми сезгә. Гел җиңеллек тели. Әнә җиңелде, җиңеләйтте, ни, ни рәвештә иң беренче Рамазан килгәннән соң, беренче киченнән башлап, кояш байганнан соң, сульсиләтиш шаятин, ди. Шайтаннарны чылбырлап куйды, ди Аллаһ Субхана Тәгалә, ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә. Чылбырланды, ягъни богауланды. Алар сезгә тәэсир итәлми. Бу шайтан мәсьәләсендә Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә бик күп аятләрдә сөйли. Сез шайтанга иярмәгез. Ва ла тагбудуш шайтан, иннәһу ләкум гадуун мубин. Ягъни иярмәгез шайтанга. Гыйбадәт кылмагыз, ул сезгә ачыктан-ачык булган дошманыгыз дип Аллаһ Субхана Тәгалә белгертә. Шуны ассызыклап әйтә, ягъни белеп калыгыз. Аннан соң дәвам итеп Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Аның сезгә көче җитми ди. Көче җитми шайтанның. Сезгә ул адаштыра алмый, иллә мәгәр сез үзегез Аллаһ Субхана Тәгалә әнә ничек белгертә, иллә мәгәр сез үзегез шайтанга баш имичә торып. Менә Рамазан аенда безгә шуны күрсәтә тагын. Бүгенге көндә шайтаннар богауланган. Котырта торган ниндидер ханнәсләр, башкалар юк. Аллаһ Субхана Тәгалә тыйды аларны. Ләкин адәм баласы үзенең нәфсе белән капма-каршы калды. Шайтан булмагач, намазны укыйбыз. Ни өчен соң шуның кадәр башыбызга фикерләр керә? Шайтаннар богауланган, бөтен нәрсә Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләнгән. Ни өчен шулай Аллаһ Субхана Тәгаләгә гыйбадәт кылган вакытта, зикер кылган вакытта, Коръән укыган вакытта яки башка төрле дөньяви эшләребездә ни өчен шуның кадәр кабахәт фикерләр, кабахәт эшләр эшләнелә Рамазан аенда? Аллаһ Субхана Тәгалә нәфес дигән төшенчәне яраткан, менә шушы нәфес әллә нинди рәвешләргә китереп җиткерә кешене. Нәфсел әммара, Йосыф галәйһиссәлам сүрәсендә әнә күрсәтә, нәфсел әммара, аны җиңәрлек көч-куәт Аллаһ Тәгалә ярдәм итмәсә, көч-куәт табып булмый. Чөнки нәфес, адәм баласы үзе, шуңа күрә ханнәс ди. Ханнәс дигән төшенчә кеше кыяфәтендә яки җен кыяфәтендә булган бер шайтанны әйтә. Кеше үзе шайтани рәвешкә әверелгән. Шушы нәфес шулкадәр әмер кыла. Нәфсел әммара, ягъни котырта торган нәфс, сиңа юлдан аздыра торган нәфес нинди икәнлеген күрсәтә. Ягъни аны. җиңү бик көч-куәт сорый. Мөҗадәлә дигән төшенчә кирәк. Ягъни тырышу, мөҗаһәдә, сугышу кирәк аның белән. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм дә юкка гына әйтми бит, бер газвадан кайткан вакытта, ягъни бер шушы бәрелештән, кафирлар белән, мөшрикләр белән бер бәрелештән кайткан вакытта, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, хәзер ди, олы җиһадка барабыз ди. Я Расулуллаһ, без кафирлар белән сугыштык, мөшрикләр белән сугыштык. Бу олы җиһад түгелме соң? Монысы кече җиһад иде ди. Чөнки капма-каршы, күз алдыңда булганы белән сугышу бик кулай, бик җиңел. Ләкин күренми торганы белән сугышуы, ансы олы җиһад. Җиһад, ансы шушы җиһад кәбир, ягъни югары дәрәҗәдәге иң көчле куәтле җиһад. Шуның белән тырышырга, шуның белән сугышырга кирәклеген әйтә. Ягъни аны җиңер өчен әнә тәфәккүр, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре турында фикер кылырга, тәзәккүр аннан соң Аллаһ Субхана Тәгаләне зикер кылу кирәк. Ягъни Аллаһ Тәгалә мине карап тора, күреп тора. Мин аның кодрәте астында, ул мине ризыкландыра, ул миңа ярдәм итә. Бөтенесен шуны уйларга. Шулай ук инде фәхешлек һәм мөнкирлектән, кабахәтлектән һәм пычраклыктан тыя торган намаз дигән төшенчә бар. Иннес-салата тәнһа ганил фахши вәл мункар. Бөтен фәхешлек, кабахәтлектән, пычраклыктан тыя намаз, көненә биш тапкыр кешене аерып тора. Шулай ук Аллаһ Субхана Тәгалә әнә салаватларын да биргән. Я әйюһәлләзина аману саллю галәйһи, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтегез ди, чөнки мин үзем дә, фәрештәләрем дә салават әйтәләр. Ни өчен? Бөтенесе дә нәфесне төзәтер өчен. Чөнки син намаз кылган вакытта кабахәтлек эшли алмыйсың. Тәфәккүр кылган вакытта Аллаһ Тәгаләнең кодрәте турында, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре турында уйланып утырганда пычраклык килми. Зикер кылган вакытта, Лә илаһә иллаллаһ, Мухаммәдур Расулуллаһ дип, Аллаһ дип әйткән вакытта, шушындый төрле-төрле Аллаһның исемнәре белән зикер кылган вакытта, әлбәттә, шайтан да, нәфес тә тынычланып бер почмакка посып калалар, качып калалар. Әлбәттә. Ягъни бөтенесен шулай ук әнә уразаны да Аллаһ Субхана Тәгалә Рамазан аенда уразаны да биргән. Көчләгез. Ягъни шуны көчләп буйсындырыгыз шушы нәфсегезне ди. Чөнки нәфсел әммараны җиңү бик авыр. Аны җиңәр өчен чын ир булырга кирәк. Ир-ат дигән төшенчә шуңа күрә ирешкән дигән сүздән килеп чыккан. Ир дигән төшенчә ирешкән, барып җиткән, Аллаһ Тәгаләнең шушы кушкан максатына ирешкән кешегә ир-ат диләр. Теге нидер җенси күренештән генә түгел, мыек-сакалдан гына түгел ир-ат. Юк, ир-ат, чын ир-ат, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын, әмер-боерыкларын үтәгән, аның тыйганнарыннан тыелган, шулай ук инде нәфсесен кулда тота белгән, телен, күзен, колагын, аягын, бөтен вөҗүден саклый белгән һәм Аллаһы Тәгаләнең хакыйкый колы булырга ашкынган кешегә ир диләр. Ирешкән. Янә аны элекке телгә әйтсәк, яраннар, әрәннәр, шундый ир, ирләр дип шулай төрле-төрле ниләрдә әйтелә. Ягъни бу мәсьәләдә көрәш ул. Бүгенге көндә кабатлап әйтәбез. Бүгенге көндә шайтан комачауламый кешегә. Шуңа күрә нәфес нәрсә генә эшләсәң дә, син үзең Рамазан аендагы эшләгән бөтен изгелегең 70 тапкыр артык булса, Рамазан аендагы эшләгән бөтен кабахәтлекләрең ничә тапкыр артык булыр? Чөнки монда кемгәдер сылтап булмый. Теге гаепле, бу гаепле, бу котыртты, теге котыртты дип. Теге бар бит элеккеге вакытларда хәзрәт янында бер ярдәмчесе йөри, яшь малай. Берәр нәрсә эшли дә, берәр начарлык эшли дә, хәзрәт шайтан бутады ди. Тагын берәр этлек эшли дә, тагын хәзрәт шайтан бутады ди. Бер көн шайтан чыдый алмыйча каршыларына чыгып баса, җитәр ди. Бөтен нәрсәне миңа сылтый хәзрәт ди. Мин ди, әлбәттә, синең калушыңны җыртырга мин котырттым ди, чапаныңны киеп йөрергә мин котырттым. Ләкин басып утыра торган тавык астыннан җомырканы алып, ике яктан энә белән тишеп, эчен эчеп, кире тавык астына тыгып куярга минем башыма килмәс иде ди. Ягъни шайтаннан да куәтлерәк ди. Шуңа күрә безнең иң куәтле бер җиһатебез бар. Рамазан аенда Көннәребез санаулы, әйямен мәгъдүдәт, санаулы көннәребез. Шушы көннәрегезне югалта күрмәгез, ди Аллаһы Тәгалә. Һәрбер көнегез белән Аллаһы Тәгаләгә якынаерга тырышыгыз. Нәфесләрегезне җиңергә тырышыгыз, богауларга тырышыгыз. Нәфес бер ат кебек. Ат кебек. Әнә атка тәртәгә кертергә өйрәтәләр атны авылларда яки атланып йөрергә өйрәтәләр. Без шунарга атланып йөрергә яки шушы тәртәгә керергә өйрәтергә тиеш. Ул буйсынырга тиеш. Аллаһы Тәгаләнең әмерләренә. Без акылыбыз белән буйсынып, нәфсебезне дә буйсындырырга тиешбез. Аллаһ Субхана Тәгалә Рамазан айларын җиңеллек белән үткәреп бетерергә насыйп әйләсен. Һәммәбезгә дә Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабаннар. Аллаһу.